Мөселманнар өчен күркәм айларның берсе Мәүлид ае бара. Мәүлид туу дигәнне аңлата. Рабигыль-әүвәл аеның уникенче көнендә пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам туган. Бу айда аңа багышлап салаватлар укыла, мөнәҗәтләр әйтелә. Яңа Иглай авылы мәхәлләсендә дә Мәүлид бәйрәме узды. Дини бәйрәмнәрне матур итеп бергәләшеп үткәрү Яңа Иглай авылында күркәм традиция. Бу юлы да мәхәллә картларының Мәүлид кичәсен үткәрү тәкъдименә авыл халкы теләп риза була. Яңа Иглай мәчете мәхәлләсендә инде менә бүгенге көндә инде менә шул җитмешләп менә әбиләр, бабайлар, Шул яшьләр дә күп инде монда. Шуларны җыйдык инде менә. Шушы пәйгамбәребезнең тууына, аны безнең менә шушы дингә өндәү юлында бик күп куйган хезмәтләре өчен инде аны олылап, хөрмәтләп инде. Мәүлид, мөселманнар өчен күркәм айларның берсе. Бу айда пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәссәлам дөньяга килә. Кичәдә пәйгамбәребезнең тормыш юлы турында вәгазьләр сөйләнде, бик күп Коръән аятьләре укылды, салаватлар әйтелде. Менә шушы бәйрәмнең әһәмияте инде аның бик зур. Бу инде безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне олылап, аны искә алып инде менә мәҗлесләр җыеп, оештырып инде аныга күп, бик күп салаватлар әйтеп, Коръәннәр укып инде аның рухына шулай багышлыйбыз шулай. Бәйрәм табын артында дәвам итте. Хәләл ризыклар, Корбан итләре салып пешерелгән шулпалардан, камыр ризыкларыннан, хуш исле чәйләр, җиләк-җимешләрдән өстәлләр сыгылып торды. Һәркем табынга үз өлешен кертәсе килгән. Кичәне башлап йөрүчеләрнең берсе, Рушания Хөсәенова. Менә шунда йөрүчеләр һәрберебезгә кем, кемгә генә әйтсәк тә, менә беркем дә беркайчан да юк, мин булдыра алмыйм дигән кеше юк. Бөтен халык шулай мәчеткә тартыла безнең. Ничек дип әйтим, менә шундый бер җылы урын бу безнең өчен. Мин үзем 25 нче елгы. Килде укыдым. Ну, ни, дин тыелган иде. Шыпырт укыйлар иде, яшерен укыйлар иде. Хәзер дә хәзер дингә басты. Халык, әлхәмдүлилләһ, шөкер, динебез хәзер көчле. Яңа Иглай авылы мәхәлләсендә тормыш кайнап тора. Авыл хатын-кызлары бирегә дин гыйлеме алырга, ир-атлар намазга килә. Бу юлы да бәйрәмдә катнашучыларның күңелләре сафланды, изге ниятләре артты.